Мен шошындырый зор матур бүлмә. Ленар Сафиуллин бу мизгелләрне 5 ел көтә. Ул бүген яңа фатирлы булган бәхетле кешеләрнең берсе. Моңа кадәр әле тулай торакта, әле туганнарында яшәгән. Хәзер үй туена әзерләнә. Без бу фатирны бик кызык көттек. Эмоцияләр уңай. Күшергә яңа елдан соң үй җыенабыз. Әйдәгез, чәй эчеп алыйк. Гүлназ Денисовада яңа елга яңа фатирда керәчәк. Өстәл янында бүген якыннары гына түгел, күршеләре дә. Чөнки бу йортларның төзелеп бетүенә алар бергәләп ирешкән. 4 ел киттек, 16 елда бөтен күршеләрне объединяла дип әйтим. Аннары бер-беребезне беләбез. Ключи от долгожданной квартиры. Бүген барлыгы 40 гаилә фатирлы булды. Әлеге 2 йорт яшьлек торак комплексындагы 6 проблемалы йорт арасыннан соңгылары 4 үйне узган ел тапшырганнар. Ул вакытта күптән күтергән фатир ачкычларын 100-дән артык гаилә алган. Яшьлек торак комплексында йортлар 2015 елда ук төзелә башлый. 2 елдан тапшырырга тиеш булалар. Әмма йортны төзүче оешма стройком бүлгенлеккә төшә. 6 йортта эш туктала. Халыкка үз фатирларын узак таләп итәргә туры килгән. Хәтта төзелеш урынында палаткалы лагерь ясыйлар. Бу хәлне республика җитәкчелеге үз контроленә ала. Төзелешне Бриз компаниясенә тапшыралар. Алар эшне башлаганда йортларның бер генә каты төзелгән була. Бу обследование было признано. Тикшерелгәннән соң төзелгән беренче кат та тиешле таләпләргә туры килми булып чыкты. Шуңа аны тулысынча сүттек. Техник тикшерү буенча да җитешсезлекләр бар иде. Кемнәндер калганны эшләп бетерү җиңел түгел ул. Йортларны төзү фатир алганда алданучыларга ярдәм итү республика программасы буенча дәвам итә. Әлеге объектларны сафка бастыру өчен торак төзелеш кооперативын булдыралар. Узган ел Рөстәм Миңниханов проблемалы йортларны төзеп бетерергә алынучы оешмаларга аукционсыз җир кишәрлекләре биреләчәге турында да җиткерде. На этом данном земельном участке еще видите достроились еще дополнительные дома. Бу җир участогында өстәмә йортлар да төзелде. Бриз оешмасы шулай ук 13-нче һәм 14-нче йортларны кулланылышка тапшырды. Ягъни ул иләр торак төзелеш кооперативына бирелгән җир участогы хисабына күтәрелде. Бер ел эчендә Татарстанда 6 проблемалы йорт кулланышка тапшырылган. Ә киләсе елга фатир алганда алданучылар республикада бөтенләй бетәр дип көтелә. Бүгенге көндә безнең 15 объект калды. Где-то 2980 дочек бар инде. Без аларны тагын 400-ын бетерәбез быел, 20-нче елда. Калган объектлары 11 объект переходит иде инде. Күчәләр 21-нче елга. Әлеге барлык объектларны төзеп бетерү өчен 9 миллиард сум акча кирәк. Ә якын арада Казандагы МЧС 2 торак комплексында һәм Алабуганың 1000 еллык урамындагы узак төзелгән йортлар кулланышка тапшырылачак. Питрәш районыннан Илгешә Көрәп Кадермин Дубаев, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.